Кыска хикәяләр дигән циклдан нәүбәттәге тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Нәҗибә Сафинаның «Аккош хыянәте» дигән әсәрен тәкъдим итәбез. Аны Зөһрә Шакирҗан укый. Булак буйлап ике аккош йөзә. Казанның бу урамы бәйрәм алды ыгы-зыгысына чумган. Шуңадырмы, бу илаһи манзараны туктап тамаша кылучы күренми. Тик шулай да Нәбирәнең колагына үтеп баручыларның сөйләшүе килеп иреште. Кара әле, кара, тегеләр һаман йөзәләр икән. Ишеткән идем. Аккошлар җибәргәннәр дип. Ике үсмер кыз үтеп бара икән. Нәбирә бер генә мизгелгә карашын аккошлардан шул кыска итәкле кызларга күчереп алды. Әмма шул арада да аларның түшләрен чак каплаштырып кына торган түшти кисәкләрен игътибарсыз калдыра алмады. Шул түштине топикта топик дигән булалар. Әгәр бату сүзеннән ясалган икән, кая инде аның эченә кереп батулар дип уфтанып уйлап куйды Нәбирә. Кызлар икесе дә шундый чибәрләр. Әмма бар булганнарын билләренә тикле таралып төшкән чәчләре генә каплап тора. Нәбирәнең уйлары да, карашы да яңадан аккошларга әйләнеп кайтты. Дигендә шул ике кызларның берсе, әнә теге яктагысы, итәк очлары кайын яфрагы шикелле итеп вак-вак сырланганы, аның күз алдында аккошлар белән бергә тибрәлә башлады. Любаның да итәге нәкъ шундый кыска, шулай нәфис итеп сырланган һәм тулы бутларын тагы да матурлабрак кына тора иде. Люба аякларын бер-берсе өстенә салып, Нәбирә иренең алдына ук менеп кунаклаган. Һәм туктаусыз бер үк сүзне тәкърирлый: «Мин аны яратам. Мин аны яратам». Нәбирә шушы хәлгә дә тыныч кына диярлек карап тора ала. Алай гына да түгел. Любаның перекис белән буяп салам төсенә кертелгән чәчләренең килешле икәнлеген дә, гәүдәсенең кызларныкыдай нәфислеген дә күрә. Аппак йөзендә карага буяп ясап куелган кашлары да Хәбибкә иркә карап алганда килешлегенә күтәрелеп куялар. Өстәвенә Люба Хәбибкә шундый итеп елышкан, аның бар торышы: «Әгәр сез миннән бу кешене тартып алсагыз, мин хәзер үк ягылып җан бирәм» дип әйтеп тора кебек тоелды аңа. Нәбирә булар хакында түгел, үзе турында уйлап алды. Нишләп соң ул бер вакытта да шундый халәттә булмады? Шушы уй аны тагы узышып килгән уйларга ялгады. Бу уй артында бик тә әһәмиятле икенче олы уй бар шикелле тоелды аңа. Чөнки тагы да зуррак, көчлерәкләре генә җанны биләгән уйларны шулай тиз куып җибәрә ала. Әйе, бу уй артында мәхәббәтнең булу-булмавы хакындагы тиен тора. Нәбирә шул җимерелгән мәхәббәтне бар дип алдануында фақат үзен генә гаепли. Үзен генә. Бу ике бәхетлене бөтенләй оныткандай ул кухняга керде. Краннан су агызып,
чәйнекне плита өстенә куйды. Газны кабзырга чакманы эзләп тә, тиешле урынында тапмагач, өстәл тартмасыннан шырпы алды да, газны кабызып җибәрде. Ялкын кулын яндырып алгач кына, үзенең шырпыны һаман да кулында тотып торганлыгын чамалап, тертләп китте. Кулыннан төшкән шырпыдан озын булып кара төтен сузылды. Бу сурәт тагы икенче уйны тартып китерде. Ир-атлар шырпыны үзләренә таба сузалар. Ә хатын-кыз исә үзеннән читкә таба ышкып суза икән. Кайсы гына бер эшсез уйлап чыгарды икән инде шуны дип үртәлеп алды Нәбирә. Менә ул да хатын-кыз. Шырпыны гел үзенә таба суза бит. Хатын-кыз. Ул гына да түгел, ана кеше Нәбирә. Яңарак кына яшен тутырган Резидәсе янына кергәндә, Нәбирә инде залда ире белән кычаклашып утырган Люба турында оныткан да кебек иде. Тик таралып йоклап яткан кызының салам чәчләре тагы уйларын барды. Зәңгәр су күлмәге астыннан нәни бутлары да шундыйрак, шул Любаныкы кебегрәк булып күренеп торалар иде. Сабый йокы аралаш имезлеген эзләгәндә итте. Нәбирә сөт салынган имезлекле шешәне җитез хәрәкәтләр белән кызының авызына каптырды. Нәние исә ана кеше өчен иң кадерле хәрәкәтләр белән сөт имә-имә йокысын дәвам итте. Менә мин үлсәм дә кемнән баш тарта алмыйм дигән уй Нәбирәнең миен кидереп алды. Ул үзенең Люба нәкъ Хәбибкә елышкан кебек кызына иелеп сеңгәнен чамалап алды. Чөнки Нәбирә, ни хикмәттер, һәр вакыт үз-үзенә читтән карап тора. Һәр хәлдә үзен дә башкаларны күргәндәй читтән күрә иде. Менә ул нәниен ике кулы белән әйләндереп алган да, бәбкәсен курыган каз шикелле тирә-ягына карангалап ала. Җанына илаһи наз була аның. Мөлдерәмә булып тула да, күңел савытыннан түгелеп тә китә. Нәбирәнең күзләреннән кайнар яшь бәреп чыга. Әмма ул Хәбибнең хыянәтеннән хурланып түгел, ә баласы барлыгына шатланып елый. Шатлык яшьләре бу. Кухняда яшел чәйнек дөнья бетереп тырылдый башлады. Ник кенә куйды соң әле ул шул чәйнекне? Тегеләр сүндерер әле дип уйлап өлгерде Нәбирә. Тик хылыксыз чәйнек тагы да көчлерәк тыпырдарга тотынды. Нәбирәнең һич кенә дә Люба белән Хәбиб утырган бүлмәгә чыгасы килми. Кухняга фақат шул бүлмә аша гына чыгып була. Хәерсез чәйнек. Баланы уятырга мөмкин лабаса. Әнә чәйнек тырылдаган тавышка кушылып, имезлеген кызу-кызу имә башлады түгелме? Нәбирә сак кына кызының җылысыннан кулларын сурып алды. Әкрен генә ишекне ачты һәм баскан җирендә катып калды. Күзләрем ялгыш күрәдер дигән уй йөгереп узды башыннан. Чын түгелдер дигәндәй башын селкеп алды. Тик аның алдында барыбер шул сәер манзара, анадан тума Хәбиб һәм анадан тума Шәрә Люба. Нәбирәне күрүгә Хәбиб сыңар аягына басып, үзем дип мыгырданып алды да, кире Шәрә Люба өстенә ауды. Нәбирә имәнүдән чайкалып ук китте. Әмма бу күренештән йөгереп качу теләге аякларын тиз-тиз кухняга ататтылар. Куллары кытырынган чәйнек астындагы газны сүндерде, фақат шуннан соң гына Нәбирәгә үз-үзенә читтән
күптән карап тору халәте кайтты. Ул шушы кадәр кабахәт күренешкә дә тыныч диярлек карап тора ала. Кинәт бу сәер халәт шушты һәм Нәбирәнең йөрәге жу итеп китте. Кызым уянып килеп чыкса. Шул мизгелдә Нәбирә бу бер-берсенә ятсызларча береккән ир белән чит хатын тарафыннан никадәр хурланганын аңлап алды. Нәкъ шул мизгелдә генә Нәбирәнең аңына бу хатынның исерек икәнлеге барып иреште. Исерек хатын-кыз. Нәбирәнең күңеле булганып китте. Тик аңында ниндидер ачык уй да өлгереп килә иде инде. Тукта, ул бит әлегә үз өендә, әлегә рәсми аерылмаганда, ире янында. Ул аның кызының әтисе лабаса. Әллә ниләр булса да, бу кадәресеннән бер каяда китеп булмаячак. Әйе, Нәбирә аның белән яшәмәячәк. Ул бу карарга күптән килгән иде инде. Аның уенча, Хәбибнең үзе теләгәнчә яшәргә хакы бар. Тик Нәбирәнең дә китәр урыны, бүген үк барып керер түбәсе юк. Хәбибнеке дә. Әмма нигә өйгә, бала янына ук алып кайткан ул исерек сирәлчекне? Бу кадәресен күрмәгән булса, Нәбирә андый ямьсез сүзләрне әйтмәс тә иде. Хәзер Нәбирә кухня ишеге төбендә бәйле эттәй таптанып алды. Тик шулай да түзде, кычкырмады. Бары чыгып торган чәйникне бу ике оятсыз өстенә күтәрде дә: "Торгыз! Чыгып китегез өйдән, юкса кайнар су куям өстегезгә", диде. Бу сүзләр шул кадәр катгый әйтелделәр күрәсең. Люба песи тизлеге белән сикереп торды да, теге сырлы итәген бердән-бер төймәсенә каптырып, өстенә кофтасын салды да чыгып та йөгерде. Демәк, эштән дә башка киеме булмаган икән дип уйлап өлгерде Нәбирә. Һәм үзе дә сизмәстән марҗаларның яшьләре дә штансыз йөри икән дип уйлап куйды. Хәбиб йоклый идеме? Әллә йоклаганга салышып кына ята идеме? Нәбирә аңа җирәнеп карап куйды. Читтә яткан одеялын өстенә ташлады да кызы янына юнәлде. Тик кермәде. Балконга чыкты. Йөзенә саф һава килеп бәрелде. Шул һава айнытып җибәргәндәй итте аны. Әйе, айнытып. Чөнки ул үзен чын дөньяда түгел, я сәер бер төштә, я булмаса исерек итеп хис итә иде. Ник соң бу кадәр укшытта аны? Нәбирә чак туалетка кадәр йөгереп килеп өлгерде. Инде эчендә берни калмаганын аңлагач кына салкын су белән юынды. Кабат балконга чыкты. Аңа һава җитми иде. Әкрен генә таң атып килә. Икенче катны узып үсеп килгән каеннарның сырлы-сырлы яфраклары талгын җилдә лепер-лепер сөйләшәләр. Мин сине яратам. Нәбирә тагын ялгыш ишетмәдемме дигәндәй башын селкеп алды. Ул шулай башын селкеп ялгыш уйларны кыеп төшермәкче иде бугай. Тик теге сүзләр тагы да көчлерәк яңгырады. Мин сине яратам. Нәбирә аска күз салды. Каен төбендә куе булып үскән сәрби куакларына сыенып, икәү басып тора. Нәбирә әкрен генә артка чигенде. Тик кереп үк китмәде. Сүзләренә колак салды. Егет сихри тавыш белән тагы әйтте: "Гомерем буе яратырмын, ак
Аккошым, мин дә, диде нәфис тавыш. Аккошлар хыянәтне белми. Нәбирә ялып кына балкон челтәре аша тагы аска карады. Анда аппак кыска күлмәкле нәфис сынлы кызны кочагына кыскан егет тә аппак күлмәктән иде. Һәм егетнең дә бар торышы: миннән шушы илаһи затны тартып алсагыз, шушында ук ятып җан бирәм дип әйтеп тора иде кебек. Нәбирәнең кинәт ышанма дип кычкырасы килде. Ул ачылган авызын куллары белән томалап артка чигенде. Кинәт шәрелдәп бала елап җибәргәне ишетелде. Нәбирә яшен тизлеге белән балкон ишеген ачып эчкә атылмакчы иде. Әмма кулы бушлыкта асылынып калудан аптырап, тирә-ягына каранып алды. Ул һаман Булак күперендә басып тора икән. Уйлар. Әйе, ул хикмәтләрнең дә хикмәте шул, уйлар. Алар белән бер мизгелдә дөнья гизеп тә, гомер кичеп тә була. Нәбирәнең уйлары янә аккошлар дип чыңлап алды. Күзләре булак буйлап йөзеп баручы аккошларны эзләде. Тапты да чарасызлыктан гаҗиз калды. Аккошларның берсе, икесе дә бар-барын, тик берсе аргы-ярга йылышкан да башын иеп, йоклаган төн буектай ыеп утыра. Ә икенчесе белән рәттән мәгърур кыяфәтле кара аккош йөзеп бара иде. Казан кайный. Берничә көннән булак урамнары җәһәннәмдәй шаулап торачак. Мөстәкыйльлек алу көнен шулай бәйрәм итәләр монда. Ә бүгенгә бар да гадәттәгечә кебек. Һәм аккошларның шушы намәхрәм хәленә беркем дә игътибар итми. Кара аккошны күрмиләр дә. Фақат аклык кына эзлиләр. Нәбирәнең тагы кычкырасы килде. Аккош хыянәт итте. Ул яна авызын томалап, күпер челтәренә ныграк сыңды. Күңеле генә кычкырды. Аккош хыянәт итте. Хыянәт итте. Таш калыкты. Камлак батты. Бәйрәм юк. Үтеп баручылардан тагы берәү булакка күз салды бугай. Булакка кара кош кергән. Күрдеңме әле, диде. Икенче тавыш исә үзе теләп булакка аккошы да, кара кошы да керми инде. Керткәннәрдер аларны, диде. Тагы бер тавыш килде. Бу булакның суы нидән шул кадәр пычрак икән? Икенчесе булган ул, дип куйды. Нәбирәнең күңеле исә фақат шуны гына тәкрарлады. Хыянәт. Хыянәттән пычрак ул. Һәм бу үнгә икенче өн килеп кушылды. Табигый яшәеш булмаганда аккошлар да хыянәт итә икән. Сез язучы Нәҗибә Сафинаның «Аккош хыянәте» дигән әсәрен тыңладыгыз. Аны Зөһрә Шакирҗан укыды.
Кыска хикәяләр дигән циклдан чираттагы тапшыруыбыз шушының белән тәмам. Тапшыруның режиссеры Әлфия Гыйлаҗи, тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, мөхәррире Рөстәм Акъегет.